أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah'tan selamları ve bereketleri bulsun. Hem cemaat cumalarınız mübarek bulsun. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve ahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. İnşallah dersimizin devam etamiz. İslam dini negizleri kitabından hem biz kelib jetdik bunda teammum. Нәрсә ул тәэммум? Тәэммум гыйбадат кылыр өчен су кулланмыйча, без беләбез, тахарат алганда, гусел алганда без су кулланабыз. Су белән жуынабыз, душ алабыз. Әмма ләкин монда тәэммум гыйбадат кылыр өчен су кулланмыйча, җир заты белән чистарыну. Кайбер очракларда тахарат белән гусылны алыштыра. Ягъни тахаратны да җир белән алырга була, һәм гусылны да шулай ук җирне кулланырга була. Ягъни тәэммум кылырга була. Һәм тәэммум гыйбадат кылуны җиңеләйтер өчен Пәйгамбер саллаллаһу алейхи ва салламга һәм безгә, ягъни аның уммәтенә Аллаһ Тәгаләдән бирелгән бер бүләктер, бер җиңеллектер. Һәм әлбәттә тахаратның, гусылның фарызларын белгән кебек, тәэммумның да фарызларын без белергә тиешлебез. Нинди фарызлар бар тәэммумда? Алар икәү генә. Искә төшерегез, әйме? Гусылның фарызлары 3, тахаратның 4, тәэммумныкы 2 генә. Ниндиләр? Иң беренче ул да ният. Ният фарызга керә. Һәм анда игътибарлы булырга кирәк. Әгәр без ният итәбез икән, тәэммум алырга Куръан укыр өчен, шушы тәэммум белән без намазны укый алмыйбыз. Шуның өчен тәэммум кылганда ният итәбез, нәрсә? Намаз укыр өчен. Ул вакытта без Куръан укый алабыз, намаз укый алабыз. Шуның өчен нияткә игътибарлы булырга кирәк. Тәэммумның, чөнки ул фарызга керә. Һәм икенче фарыз ул да шушы чиста кумга яки туфракка 2 мәртәбә сугып, битне һәм кулны мәсех кылу. Именно сугып, ышкырга түгел. Сугып алырга кирәк. Ике тапкыр сугу. Ягъни бер тапкыр сугу бит өчен, икенче тапкыр сугабыз кулларыбызга мәсех кылыр өчен. Һәм анда әлбәттә, битне мәсех кылуда аңлашыла, әйме? Суктык, биткә мәсех кылдык. Тик ышкырга кирәк түгел битне. Мәсех кылабыз. То есть сыбап кына алабыз, сыпырып кына алабыз. Икенче тапкыр сукканнан соң башта уң кулны мәсех итәбез ничек? Кул учыбызны 2гә бүлеп, бармак өлеше һәм кул менә ошайма. Кулның арткы ягын бармаклар белән сөртәбез. Тирсәктән әзергә аска төшеп, соңыннан өске өлешне шушы уч белән сөртәбез. Һәм баш бармакның артын, ягъни монда сыпамыйбыз. Чөнки мондагы безгә ни кирәк? Бу өчен, бу кул, сул кул өчен кирәк булачак. То есть булай сөртеп, кул баш бармакның артын сыпап алабыз. Һәм шулай сул кулны да башта бармаклар белән артын сөртәбез, тирсәктән аска төшеп, соңыннан өстен, шулай ук бармак башы белән битерәбез. Менә шундый рәвештә мәсех кылу. Теге сугып былай ышкып, соңа сугып былай ышкып түгел. Именно шулай иттереп мәсех кылу, бер тапкыр сөртү. Былай ышкып торырга кирәк түгел. Мәсех. Бу фарызлары һәм әлбәттә аның сүннәтләре бар. Һәр гамәлнең сүннәте бар.
Монда тәмімнің сүннәтләре бар, алар күп түгел, 7 сүннәт. Иң беренчесе әлбәттә бисмиллахны әйтү. Бисмиллах безнең һәрбер эшнең башында булырга тиеш. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Һәм әлбәттә тәмімне үз тәртибе белән кылу. Ягъни башта әгәр без ният итәбез, сугабыз битне, сугабыз кулларны, ягъни шулны тәртип белән. Башта кулларны санап битне түгел. Тәртип буенча кылу ул сүннәт гамәл. Һәм тәмімне озак туктап тормыйча башкару. Ягъни башлаганыбыз икән, аны азакка хәтле бетереп чыгара кирәк. Ягъни башта сугып битне биткә мәсех кылганнан соң туктап торып, анда шәйләр ичеп түгел. Ягъни башлаганыбыз икән, азагына хәтле башкарып чыгарабыз. Туктамыйча. Сонан сукканнан соң, әгәр ташлар яки балчыклар ябышып калса, аларны сугып куйырга кирәк. Чөнки ябышырга мөмкин. Сез җиргә суктыгыз, бер какой-то таш яки балчык кисәге ябышып калды. Сукканнан соң әз генә теге ике кулны бер-берсенә суктырып, аларны кагасыз. Кумга сугып алган вакытта бармакларны юмарлап тутмаска. То есть тырпайып торырга тиеш бармаклар, булай бер-берсенә терәлеп түгел, тырпайып, арасына да кирсен. Һәм әлбәттә тәмімне намаз вакыты кергәннән соң гына алырга. Ягъни намаз вакыты кергәнче хәтле түгел. Намаз вакыты кирдеме? Всё, ул вакытта тәмімне алабыз. То есть непосредственно намаз алдыннан. Чөнки әгәр алдан алып куйсак, су килеп чыгарга мөмкин, әйме? Яки бер кеше чиләк белән су алып килде, бутылка белән су алып килгән булса. Вот, шундый сүннәтләр. Һәм тәмімне буза торган нәрсәләр. Тәмімне нәрсә буза? Тәһаратны бузган һәрбер нәрсә тәмімне буза. Ягъни тәһарат нәрсә буза? Шулар бөтенесе тәмімне дә буза. Ягъни артан җил чыкса яки андай сидек ниләр чыкса, кан, вот бөтен нәрсә шушы тәһаратны буза торган әйберләр бөтенесе гөселне тәмімне дә буза. Яки су табылу, яки суны куллану мөмкинчелеге килеп чыкты. Мәсәлән, сез тәмім алдыгыз, әмма ләкин шишмә килеп чыкты, яки яңгыр ява башлады, сезнең чилеккә су тула. Ягъни су белән тәһарат алырга мөмкинчелек килеп чыкты. Ул вакытта тәмім бузыла. Яки, мәсәлән, аның җәрәхәте бар иде. Шуның өчен җәрәхәтле булган өчен ул тәмім алды. Су кулланырга рөхсәт юк иде. Һәм шушы җәрәхәт аның төзәлде. Мәсәлән, су кулланырга аңа рөхсәт ителде. Ул вакытта аның тәмиме шулай ук бузыла. Әмма нинди очракларда тәмим алырга була? Кайсы вакытларда? Әлбәттә, беренчесе су булмаган очракларда. Ягъни 1-2 километр тирәсендә су юк. Шуны бер урында торасыз, намаз вакыты чыгарга тора. Намаз укырга кирәк, әмма ләкин су юк. Карыйсыз, теге якта да су юк, бу якта да су юк. Ул вакытта тәмим аласыз. Яки куyu бар. Ул куyu янына килә алмыйсыз. Өйдә утырасыз, сезне куюдан душманыгыз айырып тора. Яки җанавар йөри. Мәсәлән, урмандагы теге лесничий бер өйләр бар, йортларымы? Шунда кирип качтыгыз, аю тирәле йөри, куюга чыгып булмый. Намаз вакыты кирде,
чыгарга уже әзерләнә, намазның вакыты. Ул вакытта әлбәттә сез тәэммум аласыз. Ягъни сез суга бара алмыйсыз. Яки шундый бер очрак беркем дә сезгә ни түгел. Анда куйга да бара аласыз, куй янына килә аласыз да, күрәсез су бар. Әмма ләкин суны алырга чиләк юк. Яки башка бер инструмент юк. Беренсе дә юк. Шушы суны шуннан чыгарыр өчен. Ул вакытта әлбәттә тәэммум алырга рөхсәт ителә. Яки яралы җәрәхәтегез бар тәнегездә, су белән гүсүл ала алмыйсыз. Мәсәлән, гүсүл алырга кирәклеме? Әмма ләкин нәрсә? Яра бар. Су кирсә, ул ярага кеше үләргә мөмкин. Ул вакытта ул тәэммум ала. Әйткәнебез кебек, тәэммум тахаратны да, гүсүлне дә алмаштыра. Гүсүлне дә шулай ук тәэммум белән алырга була. Шул ук рәвештә. Яки җаназа һәм гаит намазына килгәч. Мәсәлән, сез гаеткә килдегез, гаеткә уже бастырга ниятләнә. Имам килгән вакытта тахарат бозылып китте. Пока төшеп тахарат алганча гаит намазы үтеп китәчәк. Ул вакытта тәэммум алырга рөхсәт ителә. Яки җаназа намазы сез бардыгыз нигә? Зиратка, әйме? Кешене күмәргә. Саф-саф басалар, җаназаны кылыр өчен. Тахаратыгыз юк, искә төште. Тахарат алырга онытканмын мәчеттә яки өйдә. Ул вакытта тәэммум аласыз. Башка намазларда тәэммум алу рөхсәт түгел. Шушы ике намазга гына. Гаит намазы һәм җаназа намазы. Ни өчен? Чөнки башка намазларны каза кылырга була. Әмма ләкин гаит намазы һәм җаназа намазы аларның казалары юк. Аларны кире кайтарып булмый. Шуның өчен шушы ике намазда гына тәэммум алырга рөхсәт ителә. Бу безнең тәэммум. Әмма ләкин хәзерге вакытта әлбәттә, Аллаһка шөкер, бөтен мөмкинчелек бар, бөтен форсатлар бар. Безнең теге су кулланып, гүсүл алырга да, су кулланып, тахаратны алырга да, юлга чыксаң да, әйме, хәзер юл тулы отельләр, кафелар, Аллаһка шөкер, мәчетләр, кая барсаң да, бөтен җирдә мөмкинчелек бар. Әмма ләкин барыбер шушы тәэммум алу рәвешен без белергә тиешлебез. Ни өчен? Төрле очраклар булырга мөмкин. Төрле очраклар. Әлбәттә, тәэммум алган вакытта без туфрак яки ком кулланабыз, әйме? Һәм игътибарлы булыгыз, теге балчык дигәндә юш балчык булмасын. То есть ләмгә булай сугуда файда юк. Куры балчыкка, куры кумга. Әгәр кыш көне киемегезне кулланыгыз, киемегездә тузан бар. Машинагыз булса, машинагызда тузан бар. Шушы теге сиденьега сугасыз, анда тузан уша. Тузан табырга ни түгел. Авыр түгел. Бөтен җирдә тузан бар. Өйдә дә тузан бар. Мендәргә суксаң, тузан чыга. Шулай кабирга суксаң, андан тузан чыга. Мен уйлыйм, тузан табырга авыр булмастыр дип. Чиста урын табырга авыррак булыр. Һәм монда икенче тема гаврат каплау темасы. Гаврат ул ир кеше яки хатын кыз тәненең башкалар янында ашарга ярамаган төшләре. Гавратны каплауга кагышлы мәсьәләләргә Коръәндә, хадисләрдә һәм пәйгамбәрнең сахабалар турындагы риваятларда урын бирелгән. Мәсәлән, Коръән Кәримдә А'раф сурасында, Бәрдә сурасында әйтелә: "Эй Адәмнең уллары, сезгә гавратларыгызны каплар өчен киемнәр вә бизәкләр иңдердек.
Әмма ләкин тәкъвалык иң яхшы кием булыр. Аллаһ хикмәте булыр. Бәлки гыйбрәт алырсыз, эй адәмнең уллары. Шайтан җәннәттән чыгарды атагыз анагызны. Гаврәтләрен күрсәтергә киемнәрен салдырды. Шулай итеп фитнәгә төшермәсен сезне дә. Ул һәм аның кабиләсе сезне күреп тора, сез аларны күрә алмаган төштән. Без шайтаннарны имансызларның дусты иттек. Һәм гаврәтне каплау тәнне ят күзләрдән яшерә. Шушы гаврәткә безнең вообще игътибарлыгыбыз бик зәгыйф. Без игътибар итмибез үзебезнең гаврәтебезгә. Аны бик нык игътибар итәргә кирәк. Гаврәтебезне сакларга кирәк. Башка күзләрдән. Ни өчен шушы чирләр барлыкка килә, ни өчен шушы күз тиюләр барлыкка килә? Чөнки без гаврәтебезне сакламыйбыз. Япкан булабыз, әмма ләкин ябуда эш кенә түгел бит инде. Гаврәтнең формасы күренә. Ябылган булса да формасы күренә. Шуңа күз төшә. Һәм карагыз, гаврәт җирләрен каплау кешене тәртипле һәм уялчан итә. Менә саклаган шушы гаврәтләрне каплаган кеше, аның ул теге фитринисенә кайта, уялчан була. Әмма мөэминнәрнең гаврәтләрен каплауының асыл максаты ул да әлбәттә Аллаһ Тәгаләнең кушканын үтәү. Иң беренче менә любой бер гамәлне алсак, әйме, без иң беренче ни өчен эшлибез аларны? Чөнки Аллаһ Субхану Тәгалә безгә аны кушты, әмер итте. Әгәр Аллаһ Тәгалә кушты икән гаврәтне капларга, без аны каплыйбыз. Безгә сәбәп тә кирәк түгел. Ни өчен аны капларга кирәк? Нәрсә булган соң аның күрсәтсәң? Юк, алай түгел. Аллаһ кушкан икән, үтибез. Безгә һәр вакыт сәбәпләр кирәк. Ни өчен намаз укырга кирәк? Ни өчен дуңгыз ашарга ярамый? Шундый сорауларны бик күп ишетергә туры килә. Карагыз, әгәр без Аллаһ Тәгалә юктан бар иткән бу дөньяга да бер күз ташласак, без нәрсә күрәбез? Аллаһ Тәгалә һәр вакытта һәр нәрсәне нәрсәдер ничектер саклый, каплап саклый, әйме? Агачның кабыгы бар, дөньяның атмосферасы бар. Ул да гаврәтне саклаган кебек, Аллаһ Тәгалә һәр нәрсәне саклый. Теге бөҗәкләрне алсаң, әйме, хайваннарны алсаң, аларның да гаврәтләре бар, әмма ләкин алар ябулы, Аллаһ Тәгалә саклый. Урлыкны алыгыз, әйме? Урлыкның да кабыгы бар. Ишен саклар өчен. Хайваннар кешеләр белән бер үк төрле шартларда яши. Хайваннар да шушы дөньяда яши, без дә шушы дөньяда яшибез. Шартларыбыз бер. Фақат аларның саклаучы япмалары Аллаһ Тәгалә тарафыннан әзер килеш бирелгән. Әйме? Аллаһ Тәгалә аларга уже аларның гаврәтләрен каплады. Әмма ләкин кеше капларга тиеш. Һәм без үзебезнең тәнебезне генә түгел, һәм үзебезнең намусыбызны да саклыйбыз, шушы гаврәтне ябып. Намусыбыз кала, сакланып. Аллаһ Тәгалә Куръан Кәримдә әйтәнсә, Нур сурасында, мөэмин ирләргә сөйлә, күзләрен һәм гаврәтләрен алар саклый күрсен. Бу аларга паклырак. Хактыр, Аллаһ алар кылган эшләрдән хәбәрдардыр. Һәм дәвам итеп, Куръанда хатыннарга атап була диелгән, мөэминнәргә сөйлә, алар күз карашларын түбәнгә төшерсен, гыйффәтен саклый күрсен, зиннәтләрен ачык итеп күрсәтеп йөрмәсен. Ачсын тик күрсәтергә мөмкин ителгәннәрен, ягъни йөз, беләзек һәм аяк табыннары. Әгәр мәсәлән ирләрнең гаврәтләре каян башлана?
Киндектән, киндек включительно. Киндектә аста түгел, киндек тә күренергә тиеш түгел. Һәм тезгә кадәр. Тездә каплана. Ягъни без шушы урыныбызны каплыйбыз бар тик хатыннар янында түгел, ирләр янында да шуны каплыйбыз. Ягъни мәсәлән мунчада ирләр җыелышып мунча керсәләр, анда да ябып шушы җирләрне мунча керәләр. Бар тик шулай гына. Шуның өчен менә намазга килгән вакытта да бик игътибарлы булыгыз, яма. Намаз менә мәчеткә киләсез намазга, шалбарларыгызга, үз киемегезгә игътибарлы булыгыз. Намазга, сәҗдәгә киткән вакытта артыгызда ниләр ачылмасын. Ачылмас, чөнки сезнең артыгызда кешеләр тора. Һәм сезнең намазыгыз бозыла. Һәм артыгы кешенең дә игътибарын аласыз. Аның намазын да бозырга мөмкинсез. Шуның өчен әгәр шалбарыбыз төшә икән, сәҗдәгә барганда, шалбар эченә тыгып куегыз, күлмәкләрегезне яки футболкаларыгызны, ачылмасын гаврәтләрегез. Яки намазга килгәндә икенче төр бер шалбар киегез, киңрәк шалбарны киегез. Теге без һәр вакытта намазга әзерләнеп килергә тиешлебез. Әзерләнеп. Үзебезнең намазыбызны гына саклап кына түгел, күршебезнең намазын да сакларга тиешлебез. Мин мөселман үзен генә кайгыртмый, үз кардәшен дә кайгырта. Шуның өчен намазга икенче шалбарларны киегез. Төшми торган шалбарлар киегез. Теге ул ни өчен төшә? Чөнки кысып тора шалбарлар хәзерге вакытта. Аңлыйм, хәзер табып та булмый андый киң шалбарларны, әмма ләкин изләсәгез табып була. Сатыла. Киңрәк шалбарны кияргә тырышыгыз. Тар шалбарны киймәягез. Ул бик күп зыян китерә. Менә күз тиюләр. Без уйлыйбыз да, хатыннар менә хәзер ачыла башлады, әйме? Алла сакласын, яз җитте. Без хатыннарга әйткән булабыз, ябылыгыз дип. Башка ирләр сезгә карамасыннар дип. Үзебез безгә дә ябылырга кирәк. Безгә дә шушы ниләребезне ябырга кирәк, тешләребезне. Чөнки безгә дә хатыннар карый. Хатынның күзен җәлеп итәбез үзебезгә. Һәм алар ничек карыйлар? Алар теләп карый. Һәм шунда күз тию башлана. Алла сакласын, сихир дә булырга мөмкин. Бик охшап китсәң бер хатынга. Сихир дә салырга может. Шуның өчен без дә, ирләр дә үзебезнең хатыннарыбыз өчен сакларга тиешлебез. Хатыннар гына түгел, ирләр дә сакласын үзләрен. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлламның хатыны Айша радиллаһу анха әйтүенчә, бер вакытны Әбу Бәкрнең кызы Мөхәммәд пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям янына бик нәзик кием киеп килә. Һәм пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям аннан читкә борылып булай дигән: "И Әсма, бәлиглек яшенә җиткән хатын шулардан башка җирләрен ачмаска тиеш." Һәм йөзе белән беләзеккә тикле кулларына күрсәткән. Карагыз, монда нәрсә әйтелә? Үтә күренмәле кием турында әйтелә. Ягъни әгәр без кием киябез икән, киемебез дә теге үтә күренмәле булырга тиеш түгел. Мәсәлән, тәнебезне күрерлек булмасын. Теге плотный бер кием булсын. Әгәр плотный түгел икән, ишебездән башка әйберне киек, яки өстебездән әйберне киек. Һәм Айша радиллаһу анха әйткән: "Гаврәте ябылмаган хатынның намазын Аллаһ кабул итмәс." Хатын кыз йөзеннән беләзеккә тикле кулларыннан һәм аяк табыннарыннан кала, бөтен тәнен капларга тиеш. Һәм шулай ук хатыннар чәчләрен ябырга тиешледер.
Так. Кайлы ул не? Менә балаларның гаврәте 4 яшькә кадәр кечкенә балаларның гаврәте юк. 4 яшькә кадәр. 4 яшьтән өлкәнрәк балаларның җинси органнары гаврәт булып санала. Yani 4 яшьтән уже аңа хәтле инде өйрәтергә кирәк балаларны киендереп йөрергә, киемнәрен кияргә. Санан 4 яшь җиткәч, аларга теге мәҗбүр ни булмасын, үзләре киярлек булсын. Ир белән хатын, мәсәлән, никахлы ир белән хатын арасында гаврәт, әлбәттә, дигән нәрсә юк. Әгәр хатыныбызның гаврәтен күрсәк, аңарда гөнаһ юк. Яки хатыныбыз безнең гаврәтебезне күрсә, анда да бер гөнаһ юк. Әмма ләкин теге уятыбызны сакларга тиешлебез. Уятсызлык шуннан башлана. Башта гаилә эчендә рәхәтләнеп йөри башлыйлар, соң уже урамга да шушы уятсызлык чыга. Теге гөнаһ юк, әмма ләкин барыбер өйдә дә гел киенеп йөрергә кирәк. Теге сакларга кирәк шушы гаврәтебезне. Һәм әлбәттә дәвалау максаты белән хатын-кыз ят иргә, ир кеше дә хатын-кызга кулы белән кагылырга мөмкин. Ләкин хатыннар хатын табиблары, ирләр ир табибларга мөрәҗәгать итсәләр, яхшырак булыр. Ягъни табиблар бар, әйме? Мәсәлән, хатыннарның табиблары бар, ирләрнең табиблары бар. Әгәр без таба алмаганыбыз икән үзебезгә ир затыннан табибны, ул вакытта зарурият бар. Ул вакытта рөхсәт ителә хатын-кыз табибына мөрәҗәгать итеп гаврәтне күрсәтергә. Әмма ләкин иң башта без эзләргә тиешлебез. Үзебез өчен ирләр табибларын, хатыннарыбыз өчен хатын табибларын эзләргә тиешлебез. Соңыннан гына, әгәр таба алмасак кына, ул вакытта рөхсәт ителә. Шуның өчен җәмәгать әйдәгез, без дә иншалла шушы гаврәтләребезне саклыйк. Чөнки ул безнең иманыбыз да шу гаврәттән торырга мөмкин. Әгәр гаврәтебезне югалтсак, иманны да югалтырга озак түгел. Озак түгел. Уят югала. Һәм безнең монда тан ни бирелде. Гадәт буенча шушы мәдрәсә төзелешенә бирелгән хәерләр списогын әйтеп китәсем килә. Күрәсем, анда карлар эрде, хәзер ачылды. Иншалла стройкада Алла берсә башланыр. Шушы мәдрәсәбезне төзеп бетергә Аллаһ Тәгалә насыйп итсен. Әмма ләкин әлбәттә сезнең ярдәм белән, яки кешенең ярдәме белән. Һәм монда әйтеп китәсем килә кайбер исемнәрне. Минигали кызы Хатирәдән, Фәния ападан, Шәймарданова Фәүсия, Фатхул Ислам кыздан, Каюмова Закия Мухаммад Гата кызыннан, Зайнуллин Фаил Закир улынан, Габдуррахим Мова Раиля Раиф кызыннан, Галиуллина Мәгданур Халик кызыннан, Сиддиков Альберт Рәмзи улынан, Абдулазиз Минигали улынан, Усаметтин кызы Илсияр, Мирсәет улы Наилдан, Наил абыйдан, Абдулгазиз Минигали улынан, Илдус Флюр улынан, Абдулмуқти кызы Фирдәустан, Ирназов Ахмадиян Калимулла улынан, Фәния Мәхмүд кызы Багауддинова, Люция Абдраев кызыннан, Флюра Габдулмуқти кызыннан. Һәм әлбәттә монда әле кайбер кардәшләребез исемнәрен калдырмадылар. Шушы кардәшләрдән дә иншалла килде шушы ярдәм. Иншалла Аллаһ Тәгалә безгә насыйп итсен шушы мәдрәсәбезне төзеп бетергә. Һәм җәмәгать без җыелыштык.
bir jumaatli e'lon aytasim kela. Ertaga bizning subbota ham ertaga inshaalloh biz subbotnik uyushtiramiz masjidimizda. Masjid tirasin jiyishtirga tirishirmiz. Kimning ajr savobga erishasi kelsa, kelingіз, shu fursatni qo'llaningіз, masjidga foyda keltirіңіз, chunki u bizning masjidimiz, butun bizning de masjidimiz. O'zimizga da bek quvonishayman shu bir masjidga kirgan vaqtda. Shuning uchun inshaalloh jamoat aytamiz, biz de chetda qolmaylik, shu subbotnikni shu majlisda deb aytsak da bo'la, shu majlisda qatnashib, masjidimizni chetda tutaylik jamoat. Va axiru da'van alhamdulillahi robbil alamin. Ay jamoat, ertaga subbotnik soat 8da boshlanadi. Yomon. 8da kelamiz. Kimning pershatkasi bor, o'zi bilan olib kelsin pershatkasin. Va jihozlarni buna beramiz. Bek zo'r rahmat sizga. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Hayye ale's-salah. Hayye ale's-salah. Hayye alel-felah. Hayye alel-felah. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah.
أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح قد قامت الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير وأشهد أن محمدا عبده ورسوله فشرح به الصدور وأنار به العقول وفتح به أعينا عميا وأذانا سما وقلوبا غلفا صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان تسليما كثيرا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Shin maqtov barcha g'ilamlarni, yer ham ko'klarni yaratuvchi, yer ham ko'klar orasida bo'lgan barcha maxluqlarga ham jon egalarini rizq berib, ularni tarbiya qilib turishi, bu dunyoda adashmoq va satashmoq uchun, bizlarga durust ettirib yashash uchun Qur'oni Karimni bo'lak etib beruvchi Alloh subhanahu va taolaga barcha maqtovlarimiz hamda sanalarimiz bo'lsin. Ham barcha g'ilamlarga nur ham rahmat bo'lib jibarilgan Allohning xo kelishisi suyukli payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallamga, uning ahli baytini va sahobalarına Allohning salami va barakati bo'lsin. Jumualaringiz muborak bo'lsin jamoat. Alloh subhanahu va taolo Qur'oni Karimda Farishtalar surasida shulay deb aytadi. Nasta'uz billah. Innash shaytona lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabis sa'ir. Sadaqallohul azim. Durustlikda shayton sizga dushmandir. Siz de uni dushman tutug'iz. Albatta shayton o'zina ergan kishilarni jahannamga kirtirish uchun ularni Alloh degan ishlarga undidir. Ham Alloh qo'shgan ishlardan tiyadir. Bir hadis sharifida Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam aytadi: shayton adam o'g'lida qon yo'lidan yuri. O'ylab qarasiz, shayton nima? Kishining qon yo'lidan yuri. Ham Ibn Abbas radhiyallohu anhu shayton kishilarning ko'kraklarini kirgan kibik, qarasiz, shayton kishilarning ko'kraklarini kirgan kibik jinnlarning da ko'kraklarına kirir va vasvasa qilar. Agar Alloh taolo zikr etilsa, ularning ko'kraklaridan chiqarar ham qo'shar deb aytgan. Ya'ni shayton adam balasi ham jinnlarning yonindagina yurib qolmay, ozdirir uchun ularning ishlarini, yuraklarına kira, hatto qon tomirlari bo'yicha da yuri. Ne qo'rqinch bir hal. Agar da kishilarda, jinnlarda Alloh subhanahu va taolani zo'rlab, doimiy zikr etsalar, kunina 5 vaqt namozlarni o'tasalar, urazalarini tutsalar, farz, vojib, nafil sadaqalarni bersalar, yil sayin qurbon shaldirsalar, kishining ishina kirganida shiga. Yanında bulğanı da Allah Teala'nı zikr etüşünün tavuşı işitilmeslik jirge koşar. Eğer de halkımız daimi namazlarını ötep Allah'ını zikr etse, o vakitte bozukluk da kimir idi, ezayir idi.
Ягъни әгәр без шушы шайтаннар белән яшәйсебез килмәсә, өебездә дә даими рәвештә зикрләр әйтеп, Коръәннәр укып, шуны бер рәвештә яшәргә тырышырга тиешлебез. Ул вакытта шайтан ишебезгә генә түгел, яныбызда да булмас. Качарга мәҗбүр булыр. Һәм сөйкле Пәйгамбер саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте: "Мин туры юлга өндәүче, ирештерүче булып җибәрелдем. Миндә хидаяттан кала һәр бер нәрсә дә юктыр. Ә иблис ауздыручы булып яратылды. Анда зәлзәләттән башка бер нәрсә дә юк." Ягъни Пәйгамбер саллаллаһу алейхи ва саллям туры юлга өндәүче һәм туры юлдан адашмыйча барырга өйрәтүче итеп җибәрелде. Хәтта ул бары тик өйрәтте генә түгел, һәм үзенең тормышында да безгә күрсәтте, ничек аны эшләргә кирәк. Ничек шушы шайтаннан сакланырга кирәк. Үзенең тормышыннан безгә гыйбрәтләр белән күрсәтте. Һәм әлбәттә, шайтан безгә кем? Душман. Безнең дустыбыз түгел. Һәм акыллы кеше генә душманнан дустны, дустны душманынан айыра белә. Акыллы кеше генә. Акылсыз кеше аңламый. Кайсы якта аның дусты, кайсы якта аның душманы, аны аңламый. Һәм ләкин без акыллылар. Һәм аңларга тиешлебез. Кем безгә душман? Кем безгә дус? Шайтан безнең зур душманыбыз. Иң якын дустыбыз кем ул? Пәйгамбер саллаллаһу алейхи ва саллям. Алардан да яхшырак дус юк безнең өчен. Һәм надан кешенең билгеләре 4 төрле була. Беренчесе кирәксезгә, урынсызга ачулану. Бу бары тик надан кеше генә эшләячәк. Кирәксез урынга ачуланачак. Икенчесе кирәксез бозык эшләрдән нәфсенә иярү. Өченчесе кирәк булмаган хаксыз урынга малын сарыф итү. Безгә зыян да китерми шушы әйбер мәсәлән, әйме? Файда да юк аңардан. Әмма ләкин барыбер алабыз мәсәлән. Бер мисал гына әйтик. Әйтик, телефоннар, әйме, хәзерге вакытта. 2 телефон. Берсе 5 меңгә, берсе 50 меңгә. 50 меңлек телефон шулык функцияны үти. 5 меңлек телефон кебек. Әгәр кешенең малы шул хәтлегенә нәрсәгә аны, мәсәлән, 50 меңлек телефон алырга. Бер мисал гына әйтим мин. Бер мисал гына. Әйе, алырсың да, файда да китерер. Но аның зыяны күбрәк булды. Малың сарыф булды кирәкмәгән урынга. Һәм андый мисаллар бик күп. Бик күп андый мисаллар. Аларны саный башласаң санап бетереп булмас. Һәм дүртенчесе дә душманыннан дустын аера белмәү. Әйткәнебез кебек, надан кеше душманны дустыннан аера белмәй. Шушы санап үткән гамәлләрне гыйлемсез кеше генә кыла. Һәм наданлыгы аркасында шайтанның харам нәрсәләрне матур итеп күрсәтүенә бирелеп, Аллаһ Тәгалә буйсынасы урынга шайтанга гыйбадат кыла башлый. Шайтанга гыйбадат кыла башлый. Нинди рәвештә? Аның артыннан иярә. Шайтан нәрсәгә аны вәсвәсә кыла, шушы әйберләрне үтәргә тырыша. Һәм Аллаһ Субханаһу Тәгалә әйтә, Куръан-ы Кәримдә, Кәһф сурасында, Нәстәгъүз билләһ, أفتتخذونه وذريته أولياء من دوني وهم لكم عدو بئس للظالمين بدلا صدق الله العظيم. Yani әллә сез адам балалары минем урыныма ул иблисне ва аның нәселен дуст тотарсызмы? Алар бит сезгә душманнардыр. Аллаһка итагатьне иблискә итагать итү белән алмаштыру залимнар өчен ни яман булыр. Адам баласы Аллаһ Тәгаләнең кушканнарын үтәп, тыйганнарыннан тыелып, Раббысы Аллаһка якынаерга, иблис мәлгунның нәселеннән булган шайтаннар кыла торган бузыклыктан ерак
булырга тиешлебез. Ягъни без шуңа омтылырга тиешлебез. Харам эшләрдән ерак торырга. Аллаһ Тәгаләнең ризалыгы нәрсәләрдә? Шушы әйберләргә, шушы гамәлләргә якынайырга. Менә надан кешене 4 әйбер айыра. Акыллы кешене дә шулай 4 әйбер айырып тора. Нинди әйберләр? Иң беренче, наданнарга йомшак күңелле булыр акыллы кеше. Ул кеше надан дип аны тәнкитләмәс. Йомшак булыр. Ни эшлисең, надан, нәрсәдер белми. Өйрәнергә тиешле. Бәлки мөмкинчелек булмагандыр өйрәнергә, өйрәтәбез. Әмма ләкин ничек? Йомшаклык белән. Икенчесе дә ялганнан нәфсен тыяр. Ягъни кирәкмәгән бозык эштән ерак булыр. Карагыз. Ялганнан нәфсен тыяр. Ялганнан. Ягъни безнең телебездә ялганга урын булырга тиеш түгел. Тиеш түгел. Йөрәктә дә бер генә әйбергә урын булыр. Я ялганга, я иманга. Ялган булса, иман анда юк. Иман булса, ялган анда булмый. Йөрәктә бер генә әйбергә урын бар. Шуның өчен без дә ялганнан ерак торырга тырышырга тиешлебез. Өченчесе, малын кирәкле һәм тиешле урынга сарыф итәр акыллы кеше. Һәм әлбәттә дүртенчесе дә дусны душманнан айыра белер. Менә без надан кешеләрнең сыйфатларын ишеттек һәм акыллы кешенең сыйфатларын ишеттек. Кайсы сыйфатлар бездә бар? Шуннан без нәтиҗә чыгарырга тиешлебез. Кайсы төркемгә без керәбез? Наданнаргамы яки иншаллаһ акыллы кешеләргәме? Һәм хәбәр итүләре буенча Яхья алейһиссаламга шайтан яки иблис очрагач, иблис Яхья алейһиссалам аңардан фикер сорады кешеләр турында. Һәм иблис шундый бер сүзләр әйтте. Ул әйтте: "Адәм балалары 3 төркемгә бүленер" ди. Адәм балалары 3 төркемгә бүленер. Беренчесе синең кебек, ягъни Яхья алейһиссалам кебек. Аларга карата бер нәрсә дә кыла алмыйм диде. Алар белән бер нәрсә дә эшләй алмыйм, ягъни пәйгамбәрләр. Икенчесе, безнең кулыбызда алар балалар кулында туп кебек. Ничек телибез шулай уйнатабыз шушы кешеләрне. Һәм өченчесе дә ул да безнең өчен иң авырлары. Ни өчен? Аларга вәсвәсә кылабыз. Теләгебезгә ирешәбез ди. Без теләгән әйберне алар эшлиләр. Әмма ләкин алар тәүбә кылалар ди. Тәүбә кылалар, саны шушы харам эшләргә якын килмиләр. Өметебез бар ди аларга, әмма ләкин безнең хезмәтебезне юкка чыгаралар. Вроде эшләгән булды, эшләгән төсле булды. Гүнах кылды, әмма ләкин тәүбә итте. Аллаһ аны кичерде. Бу якына караса, 3 төрле кеше. Һәм галимнәр әйтүле буенча, шайтанга 10 төрле кешенең туры юлдан яздырырга җиңел булыр. 10 төрле кешене яздырырга юлдан яздырырга җиңел булыр шайтан өчен. Кемнәрне? Беренчесе әлбәттә комсызлар һәм яман уйда булучыларны. Әгәр аның башында һәрвакыт яман уйлар килсә, шушы яман уйларны уйласа, шайтан аны җиңел итеп аздырыр. Икенчесе, дөньяда озак яшәргә теләүчене. Аның өчен инде иң яраткан кеше шул булыр. Дөньяны яраткан кеше шайтанга дуст. Рәхәтне һәм нигъмәтне тиешледән артык теләүчене. Аллаһ Тәгалә безгә нигъмәт бирде, тагын да күбрәк булса иде. Кебек теләкләре име. Дүртенчесе дә үзенең кылган гамәлләренә исе китеп сокланучы. Карагыз, үзенең кылган гамәленә исе китеп. Ва, әлхәмдүлилләһ, каралым, бүген хаҗүткә бастым әле. Үзе баскан, үзенең хисе киткән шуңа. Һәм мактау ноктасы барлыкка килергә мөмкин шушы вакытта. Мактану кебек. Ягъни без бәлки башта шундый бер ният белән башларга мөмкин без, әмма шушы тахаҗүткә Аллаһның ризалыгына умтылып,
Әмма ләкин шайтан бит ул һәр вакытта эш башында. Вәсвәсә кыла. Һәм шушы изге эштә дә вәсвәсә кылып безне мактанырга мәҗбүрләргә мөмкин. Без мәҗбүрләү түгел инде, без теге сизми калабыз, мактанып китәргә мөмкин без. Бишенчесе, кардәшләрен кимсетеп, аларны хөрмәт итмәүчене. Кардәшләрен кимсетеп. Әйн туганын түгел. Без бөтенебез дә кардәшләр, дин кардәшләребез. Шу кардәшне кимсетеп, аны хөрмәт итмәгән кешене. Әлбәттә, 6-нчысы көнче, хөсед кешене. 7-нчесе рия һәм кешеләрнең мактавын яратучы. Без нәрсә өчен эшләрне эшлибез? Безне кеше мактасын өченме? Юкса чынлыкта да Аллаһның ризалыгы шушы эштә булсын дип эшлибезме? Башка бер кешегә ярдәм иттек нәрсә өчен? Шушы кеше миңа рәхмәт әйтсен өченме? Юкса чынлыкта да без Аллаһның ризалыгын шушы эштә күрергә телибезме? Күпчелек вакытта безнең эшебезне беркем дә белми дә калсын. Аллаһ кына белсен. Аллаһ белсә, безгә шул җитәр. Аллаһ безне яратса, безгә шул җитәр. Әлбәттә, 8-нче саран кешене. Аны бuna саран кеше. Ул ягъни шушы дөнья малына ябышкан кеше. Шушы дөнья малын кулыннан ичкендермаска тырыша. Бер нәрсәгә дә бирмәскә тырыша. Шундый саран. Әлбәттә, 9-нчы тәкәббер булган кешене. Һәм 10-нчысы да барчасының да ярдәмен теләүче кешене. Карагыз, барчасының да ярдәмен теләүче. Нәрсә эшләсә дә ярдәм сорый, миңа ярдәм ит әле. Ягъни үзенең кулынан килә, эшли ала аны. Ярдәмчесе дә эшли ала. Әмма ләкин һәр вакытта ярдәмчесен сорый. Һәм Аллаһ Тәгалә Араф сурасының 17-нче аятында әйтә: "Настаъиз биллаһ, сумма ла تينهم من بين أيديهم ومن خلفهم وعن أيمانهم وعن شمائلهم." صدق الله العظيم. Yani соңыннан аларны аздырыр өчен алларыннан һәм артларыннан, уң якларыннан һәм сул якларыннан килермен дигән шайтан. Карагыз, алдан, арттан, уң яктан, сул яктан килермен диде шайтан. Вәгъдә бирде. Һәм галимнәр шушы аятны тәфсир кыла. Бик кызык, матур тәфсир килеп чыга. Мәсәлән, Иблисның кешеләрнең алларыннан килермен дип әйтүе дә кыямәт көнен аңлата. Чөнки кыямәт көне ул кая? Ул алда. Ягъни киләчәктә булачак. Әгәр дә Иблис кешеләрнең күңеленә кыямәт көненең булуына карата шик салса, әйме, алар кылган гамәлләре өчен үлгәннән соң җавап бирәчәкләрен оныталар. Һәм шушы дөньяда нәрсә телиләр, шуны кыла башлыйлар. Чөнки ул оныта җавап бирәчәген, кыямәт булачагын оныта. Ягъни алдагы бер вакыйганы оныта. Ягъни шайтан онытыра. Һәм артларыннан килермен дигән сүзе дә ул да без яши торган дөньяны аңлата. Иблис вәсвәсә белән кешеләргә дөньяны, аның ләззәтләрен матурлап күрсәтә. Үлемне дә оныттыра. Без шу дөньяга карыйбыз, әмма күпме монда матур әйберләр бар. Күпме ләззәтле әйберләр бар. Шушы ләззәткә, матурлыкка алданабыз һәм үлем турында онытабыз. Һәм Иблисның кешеләрнең уң ягыннан килермен дип әйтүе дә ул да изге гамәлләр кылудан читләштерергә тырышырмын дигәнне аңлата. Изге гамәлләрдән читләштерә безне. Ягъни һәр бер изге эшне ул безгә начар итеп күрсәтә. Мәсәлән, закатны чыгару яки кеше әгәр садака бер ярдәм итәсе килсә, акчаны алган вакытта Иблис нәрсә? Туктале. Бирми тора әле. Сиңа үзеңә дә кирәк була бит. Хәй бирсәң, ни эшлисең син? Факирга әйләнәсең. Сиңа үзеңә дә җитмәячәк дип алдый башлый. Ягъни изге бер эшне начар итеп күрсәтә. Һәм изгелектән кешеләр читләшә башлый. Әмма сул ягыннан килермен дигәнне нәрсә аңлатасың? Ул да кешеләргә гөнаһлы гамәлләрне
шайтан матурлап күрсәтә, бизәп куя. Шушы синең өчен лучшырак, хәерлерәк ди. Моны эшләсәң, файдасы күбрәк булыр, дип шулай алдый. Һәм һәрбер гөнаһны ул кыла нәрсә дип? Бу хәерле эш дип. Шулай кирәкле, шулай тиешле. Һәм әлбәттә, зур гөнаһларга шушы бәндә кирип китә башлый. Алла сакласын. Һәм Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллям Иблистән шуны сорау Иблискә бирде. Эй мәл'ун, минем уммәтемнән душманнарың күпме? Ягъни мөселманнар арасында, ягъни безләр арасында душманнар бармы? Шушы Иблиснең. Һәм Иблис тә 15 диде. 15 кеше. Син, ягъни Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллям иң зур душман шайтан өчен. Тугры имам, түбәнчелекле бай. Кызыгайым, түбәнчелекле бай. Шундый ике сүз, теге бер-берсенә туры килмей. Һәм бай булсын, һәм түбәнчелек булсын аңгырда. Түбәнчелекле бай, гадел сатучы, Аллаһтан куркучы галим, үгетләүче мөмин, йомшак күңелле мөмин, тәүбә кылып, тәүбәсендә торучы, харамнан сакланучы, һәр вакыт тахаратлы мөмин. Карагыз, шайтан кемнәрдән курка? Һәр вакытта тахаратлы булган мөминнән курка. Аның душманы ул. Күп садака бирүче мөмин, кешеләр белән күркәм холыклы булган мөмин, кешеләргә файда китерүче мөмин, даими укучы Кур'ан хафиз, кешеләр йоклаган вакытта төнлә уяу торучы кеше. Бүтән халык йоклый. Әмма ләкин кеше нәрсә уянып, бәлки намаз укыйдыр, бәлки Кур'ан укыйдыр, бәлки әз булса да гыйлем алыйм әле ди, шушы төн уртасында. Шуңардан да шайтан курка. Алар шайтан өчен ул кеше дә душмандыр. Һәм Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллям сорады: "Ә минем уммәтемнән дусларым кем?" Карагыз. Мөселманнар арасында дуслары да бар шайтанның. Кемнәр алар ди? Иблис тә алар ди унау. Ягъни мөселман арасында да Иблиснең дуслары бар. Алла сакласын. Без шушы кешеләр арасында булмыйк әле. Һәм белергә тиешле алар кемнәр? Җәбер кылучы султан, тәкәббер бай, алдалап сатучы, сәрхуш, сүз йөртүче, зина кылучы, ятимнең малын ашаучы, намазны җиңелгә санаучы, закат бирмәүче, дөньяда узак яшәүне теләүче. Менә бу кешеләр минем иптәшләрем һәм кардәшләрем, дип җавап бирде. Алла сакласын. Безгә шушы кешеләр, шушы 10 төркем кешеләр арасында булырга насип әйләмәсен, җәмәгать. Без шайтанның душманнары булыйк әле. Шушы 15 төркемгә кергән насип әйләсен, шайтанның душманы булырга насип әйләсен, җәмәгать. Һәм мөмин мөселманнарга Иблис мәл'унның явызлыгыннан сакланырга сабырлык. Шуны карасак, сабырлык ярдәм итә безгә гүнахка каршы торырга. Тәкъвалык, камил иман насип әйләсен. Амин. بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم ونفعنا وإياكم بالآيات والذكر الحكيم إنه هو الغفور الرحيم الجواد الكريم السميع الدعاء. Җәмәгать бер тапкыр игълан итим әле, иртәгә безнең шимбә көне иншалла өмә, ягъни субботник оештырылачак, саат иртәнге 8-дә башлана. Шуның өчен безгә саваплар кирәкме? Кирәк. Күпме кирәк? Күп итеп кирәк, әйме? Менә безнең өчен иртәгә шуны бер форсат ачыла, савапларны җыярга, көрәкләп, үзебезнең капчыкларыбызга тутырырга. Шуның өчен иншалла җәмәгать әйдәгез. Катнашыйк шушы субботникларда, өмәләрдә
ham masjidimizni statutik jamoat. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد بعدد ما صلى وصام اللهم صل على محمد وعلى آل محمد بعدد ما قاد وقام صل وسلم عليه وعلى جميع الأنبياء والمرسلين وعلى ملائكتك المقربين وعلى طاعتك أجمعين من أهل السماوات والأرضين وارحمنا واحشرنا برحمتك يا أرحم الراحمين وأقم الصلاة. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. Saflarını tığızlarız, tegizləriniz boş orunlar qalmasın. İnşallah qul başlarınız bir-birinizə tiysin. Həm əlbəttə Fatihədən soң əminni biz işdən etəbiz cəmaət. Allahu Ekber. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ويوم نسير الجبال وترى الأرض بارزة وحشرناهم فلم نغادر منهم أحدا وعرضوا على ربك صفا لقد جئتمونا كما خلقناكم أول مرة بل زعمتم أن لن نجعل لكم موعدا ووضع الكتاب فترى المجرمين مشفقين مما فيه ويقولون يا ويلتنا ما لهذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها ووجدوا ما عملوا حاضرا ولا يظلم ربك أحدا. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر.
الله أكبر الله أكبر الله أكبر السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله